Жайкын көңілі бәрі-бір енді. Шәһәрдә дә, авылда да. Авылда енді яңғыр яусан да пішірақ. Пішірақ енді авылда. Менә элек мен ойладым, ничек алар яшәгәннәр. Мәсәлән, авылларда теге Свердловск өлкәсендә шул нәрсә алар Пермь губерниясенә кергәннәр, алар Екатеринбург ягындагы авыллар. Алар имеш агач күп булгач, мостовой үрчәйтмешле бәре агачтан булган. Шул Питерда да шулай булган. Әйтәсем килә. Ә менә хәзер кемдер миңа бәйләнер православный кеше. Мин сырым дигән, ничә таштан ширкәүләр ясаганнар. Мостовые карап торам фотография элекке революцияга кадәр чыккан. Юк анда. Питерда мәсәлән мостовые пычрак булмасын дип. Бу Екатеринбургта карап торам, ул уездный город бит. Шуңа күрә бәлки аларның көче җитмәгәндер шул таштан салырга. Инде 50нче елларда безне мәсәлән Ленин урамы, Үзәк урам, Ленин проспекты тегендә Екатеринбургта без университет шунда 56нчы елны төзеп чыгарганнар, ни барысы шунда гына. Аның алдыннан безнең университетны совнархоз өчен ясаганнар. Соңдан университетка бергәннәр. Аның алдыннан 50нче ел башларында фото сакланган. Иске бер иске-мосқы йортлар шунда, беләсезме? Янында гына тик күршесендә теге Чекистский городок дигән бар. Алар өчен тырышканнар инде. Үйләр моторлап, анда шунда да әле камыш ни урына. Нәрсә диләр инде шул теге. Арасына плиталар, кирпич арасына нәрсә тәрәзә мәсәлән рама арасы белән кирпич арасына куялар инде. Шунда камыштан ясаганнар. Мен әйтәскән урысча сөйләдем дә, бирок та мәйтәм вакыт булса шунда барып күрсәтермен әле. Камышны күрегез ничек яшәгәннәр шунда. Аларда бер бүлмәле, мәсәлән 51 метр ванны булмаган. Мәсәлән аларда. Чөнки алар общий махсус общий гомуми нәрсә дип шундый җәмгыять общественный мучага йөргәннәр инде. Хатта кухняларда булмаган, алар тик йылта торган бер кичкенә генә бер шундый кичкенә бер ни булган инде, ниша. Алар күбесе шул теге шунда имеш ашханага йөргәннәр инде, ашап шунда өйне алып кайтып торганнар, китереп торганнар аларда, түрәләргә бигрәк. Мин гел уйга батам да шуларга барам да, теге үрчәтмеше воображение эшлидә тора минем. Әйтәм, менә шуннан алар утырып әллә кем булып ашап, итеп, менә ушы ДК Дзержинского, анда шуларны натаскивали, мозги накачивали, ненавистью үрчәтмешли, теге к врагам народа дип, шуннан алар барып, теге Ленинны 17 шунда алар кешеләрне имгәтеп, укымышлы академикларны, профессорларны, орденоносец тахатта, әллә нидиләрне, бәрсендә анда шунда барып, шунасын ди, ничә еллар узгач ди, шәһәрнең читенә әллә кая барып карасалар, 500 метрмыш, шунда киңлеге 4 метр, бер ничә метрга ди, ничә 100 кеше ди җирләнгән ди, шунда апарып тик атып, нидә кеше исәнсәү яшәгән, хыяллар булган аның, бинәсә өметләнеп яшәгән иде мескен. Аны бер кичтә бөтен нинен инде язмышын ватка исәне үрчәйтмешленә сломали судьба. Калька ясасаң инде ваттылар имеш нинен язмышын дип. Ничек әйтергә инде язмышын бетергәннәр инде шунда. Әйтәсең килә. Шулай бик кызганып китәсең шуларны. Хатта елысы килә әйтәм. Каһәр суккан бу Сталинның әти-әни дә әйтәдер, ул вакытта бик әшәке вакыт ди, алар гомер буена куркып, артык сөйләргә куркып торалар. Безнең вакытлар нә тәртип, нинди тәртип инде әйтәсем килә. Менә мин каршы булган әйттем, менә теге ашыкмыйча сөйлитергән бер оператор телевидение булса иде. Шул вакытында инде эш аркасында детсадта эшләгән караучы бу. Шуннан күтнә типкәннәр, подземкада имеш, ни аяк киемен төзәтә имеш, ремонт итә мәсәлән. Шул әйтә, миңа каршы булды. Төсле ди, металл ди, мин тапшырга барам ди, башны төзәтергә ди. Шунысы миңа әйтеп салды. Менә Сталин булса инде тәртип булыр. Мин әйтәм, Сталин булса сине утыртырлар син эш вакытында әллә каңгы биргәнчеле. Һәр кайсы уйлыйм, Сталин, оҗмах имеш Сталин. Ул вакытта пропаганда көчле, имеш, ни товарлар имеш арзан айтканнар, һәр 8 мартка азан айтканнар, арзан иткәннәр. Әти-әни мәрхүм әйтә, ярты тапкан хезмәт хакын облигацияга мәҗбүри кешене яздырганнар, кире айтканнар. Ничә ел буена нидә пиштә, җәйге кухняда пиштә пима эчендә яттылар облигациялар.
әрәм болды бәрібір бір тиын пайдасы келмеді. Міне сіңе Сталин шыры. Шул тұтыналар енді. Бір юнне нәрсе шығартма, жетіштірмәділер ол уақытта. Мен бит ата-ананың сөзінен сөйлегенлерін айтам. Алар бик шундай ауыр, қотлаулы шыр, бик әшәкі уақыт, қорқыныш уақыт сөйлейлер. Мен бит өзімнен бармағынан суырып айтмайм енді, өзіме қалсам. Айтмайм аны. Мә, біз сөйләшә енді. Мә, Беляева мирға келіп шықтық. Вот это да. Қазақ арасында өскәч енді қыдырып келер бізде міне орысша прогулка, татарша білмеймін енді міне нәрсе деп. Қыдырып келдік енді міне қазақша айтсаң енді. Әтенің сіңлісі әти 12-ші жылға, ауыл 26-ші жылға шында шалдыға келіп мен ардан иткән ем. Мен анарға емеш шаршадым десем, ол құтырынып кете. Нәрсе ол шаршадым, айтам, қазақшаңын ташламын да дей. Қайсы көп сөзлер бізде анда татарлар. Алар шаршадым дей, бізде шаршадым. Алар да шал дей, бізде шал дей. Міне бізде арыдым, алжыдым дей. Анда мәселен алжыған қаршық дей, ол деге ақылдан шашқанны сөйлейлер міне. Сол айтасы келе, шаршадым деген ол не? Арыдым деген енді. Міне бұлар көбісі мені біле. Труженики огородов. Ассаламу алейкум. Міне аларға болдым 1 кило. Мында енді энергия да бітіп ята енді.